Менә 17-нче татарлар 1997 Миллият, инқилаб, мөхтәрият дигән безнең экскурсиябыз бар иде. Бу җәйне 22 июлендә кемдер булдымы бу экскурсияда? Шәп, Зәлия булган. Ни өчен июльдә узган бу экскурсия 22 июльдә булса җавап бирә аламы? Ни өчен октябрьдә түгел? Безнең октябрь революциясе бар, һәм февраль революциясе бар. Без нигәдер менә июльдә уздырдык аны. Аның бер датасы бар чөнки. Татарстанда нидер вакыйга булган? Татарстанда, Казанда вакыйга булган. Мин шуның буенча да мәкалә яздым. Безнең тарих, историография дигән нәрсә бар. Ягъни тарихны, тарихчыларның фикерен өйрәнү. Һәм минемчә хәзерге тарих белгечләре ничектер Совет заманында булган хатаны кабатлый. Һәм безнең Татарстанның нигезен алар кемдә кайсы елда безнең Татарстан оешкан? 20 елда. Менә шул Татарстанның нигезен 1920 елда гына күрәләр. Минемчә бу Совет штампларының кабатлануы, Совет тарихчыларының әйтелгән сүзләрен кабатлау. Минемчә генә түгел инде, күп тарихчылар да моның белән бу сүзләрне күптән әйтә. Татарстан дәүләтчелегенең нигезе 1923 елда ята. Әлбәттә, аны тирәнрәк тә китеп була анда инде безнең дәүләтчелегебезнең тарихы 1000 елдан артык. Әмма нәкъ республика рәвешендә шундый монархия булмаган дәүләтчелегебезнең нигезе 1997 елда ята. Һәм 1997 елның 22 июлендә Казанда милли мәдәни мөхтәрият игълан ителә. Бу татарларның беренче автономиясе булып тора. Һәм бу автономиядан аннан инде Идел-Урал штаты идеясе үсеп чыкты. Идел-Урал штатыннан Татар-Башкорт республикасы идеясе үсте. Бу 18 ел. Шуннан соң Татар-Башкорт идеясеннән Татар-Башкорт республикасы идеясеннән Татарстан ТСР, Татар автоном Совет социалистик республикасы идеясе үсеп чыкты. Ягъни безнең Татарстаныбызның дәүләтчелеге 17 елда дип әйтеп була. Һәм менә быел инде мөхтәриятыбызга 100 ел тулды. Шуңа күрә без менә июльдә бу җиргә Казаныбызда шундый экскурсия уздырган идек. Бәлки сезнең бу теманы мин ачыклаганчы, сезнең нидер алдан әзерләнеп куелган сораулар бардыр, әзерләнеп куелган түгел, кызыксындыра торган сораулар бардыр. Аларны билгеләсәк, бәлки кызыграк та булып китәр иде безнең лекциябыз. Сез нәдәгән әйтегез, Идел-Урал, Татар-Башкорт, территориясенә әзәйгә. Ничек алай шул олы идеялардан баш тарттылар? Ярый, яхшы сорауга җавап бирергә соңлап тырышырмын. Там 90 yılda 90 yılda verilmiş. 80 yılda sıçvarlar çıktığında şu vakit tarihler istedim. Savaşlar tarzında şurada uğradığı şurada siyasi. Şurada tesisken. Шаштырып карасак, 25 ел элек булган вакыйгалар. 25 ел түгел инде. Хәзер 30 ел тиздән тулып, 30 ел элек булган вакыйгалар һәм 100 ел элек булган вакыйгалар. Яхшы, мин шуннан башлармын. Һәм бу синең сорауга да ничектер җавап булыр дип уйлыйм. 17 елда татарлар ничектер хыялый сәяси яктан күбрәк хыялланганнар. Алар ниндер глобаль категориялар белән уйлаганнар. Татарлар тарафыннан инкыйлабка караш, мөселман дөньясының киләчәгенә караш ничектер киңрәк булган 17 елда.
Һәм менә бу киң идея 20-нче елда бары тик Татарстан җирлегенә генә тоташып калды. Менә инде һәм менә бу мөселман дөньясының шундый киң караш, ул 17-нче ел өчен гына хас түгел, ул гомумән 19-нчы гасырда аның табырлары ята, безнең мәгърифәтчеләрнең идеяларында ята, безнең имамнарыбыз, галимнәребез, мәгърифәтчеләребез мөселман дөньясы категориялары белән уйлаганнар. Бары тик Казан һәм монда яшәүче татарлар белән чикләнеп калмаган, гомумән мөселман дөньясы ничек яши, аның киләчәге нинди дигән идеялар белән яшәгәннәр. Һәм бу идеялар мөселман дөньясында алар беренчеләрдән булып бу идеялар белән яши башлаганнар, бу идеялар буенча уйлаганнар. Һәм инде әгәр дә 17-нче ел турында 17-нче елга килгәндә инде менә 17-нче ел башлана. 17-нче ел башлана. Шундый безнең көннәр. Безнең бүген ничәсе? 1 декабрь җомга. Күрәсезме? Җомга 17-нче елда шулай булган. 17-нче елның календаре 2017 ел календаре белән тәңгәл килә икән. Менә 17-нче ел башлана һәм татарлар 17-нче ел башында нинди потенциал белән килделәр, нинди потенциал аларда булган, нинди ресурслар булган дип әйтим. Беренчедән безнең татарларның беренче чиратта татарларның Госдумада үзенең фракциялары булган. Ул мөселман фракциясе дип аталган. Мин бассам китмиме аннарсы? Да, мөселман фракциясе бу икенче Госдуманың мөселман фракциясе. Интернетта тапмадым 17-нче елдагы фракциянең фотосын, 2016 елгы фотоны. Әмма менә татарларның үзенең Госдумада үзенең фракциясе булган. Хәзер алай үзебезнең фракция бар дип әйтеп булмыйдыр. Һәм икенче нәрсә, менә татарларның 17-нче елда тагын нәрсә, нинди ресурслар булган. Нәрсә булган татарларның сәяси яктан. Сәяси, материаль яктан бәлки. Материаль дигәндә инде акчалары булган, шулаймы? Сәүдәгәрләрнең акчалары, капитал булган әзрәк. Бу капитал төрле милли әйберләргә дә файдаланган булганнар. Тагын нәрсә булган? 17-нче елда, 17-нче ел башлана, татарларның нинди тагын капитал, акчалата түгел. Дин булган, дин ягыннан әйткәндә, рәсми икенче төрләр сүз әйтәм, инфраструктура инде булган. Дин булган, мөфтият булган. Мөфтият шундый чыннан дигәндә көчле шундый оешма булган. Аның бөтен ил буенча кайда мөселманнар яшәгән, аның теге структуралары булган. Ягъни бу шундый сетевой структурада дип әйтеп була. Бик зур сорау ул вакытта 17-нче ел алдыннан сорау шундый куелган иде, мөфтине без мөселманнар беренче чиратта татарлар сайларга хаклымы, әллә юкмы? 19-нчы гасырда андый бәхәсләр булган, 17-нче ел алдыннан да шундый бәхәсләр булган. Февраль революциясе башлангач 17-нче елда беренче чиратта иске карт мөфтине куалар һәм инде 17-нче ел барышында мөфтине сайларга кирәк дигән фикергә киләләр һәм инде мөфти булып анарсын 17-нче елның маенда мөфти булып Галимҗан Баруди сайлана, сез аны беләсез. Менә шундый инфраструктура булган, тагын нәрсә булган?
Нәшрият, китаплар, гәҗитләр. Гәҗитләр аркылы татарлар сибелеп яткан халкыбызга һәм төрле мөселман халыкларына дөньяга һәм сәяси процесска үз карашларын җиткерә алганнар. Хәзер безнең WhatsApp, Facebook, ВКонтакте, әмма аның аркылы без ничектер бөтен татар дөньясына чыга алмыйбыз. Чөнки һәрбер төркемнең анда ВКонтакте төркеменең үз аудиториясе бар. Әлек менә булган гәҗитләрнең аудиториясе ул бөтен татар зыялылары, бөтен мөселман зыялылары булган дип әйтеп була. Ягъни бу газетларны бөтен актив татар зыялылары укыган. Һәм ниндидер әгәр дә хәбәр булса, шул вакытта ниндидер реакция да булган. Әгәр дә ниндидер чакыру булса, призыв булса, татарлар гәҗит аркылы бу чакыруны күреп, ничектер аңа җавап биргәннәр дип әйтеп була. Шундый инфраструктура булган, там нәрсә булган икән. Хәзер мин язган әйберләрне үзәрәк карыйм. Һәм инде тәҗрибәләре дә кызыклы тәҗрибәләре 17нче елга хәтле булган. Чөнки 20нче гасыр башында инде татарлар бер революциядә актив катнашканнар, ул 1995 елгы революциядә актив катнашканнар. Шуннан башка алар мөселман съездларын уздыру тәҗрибәсе аларда булган. 1907 елда, 8нче елда, 12нче елда ялгышмасам татарлар мөселман халыклары үз съездларын уздырдылар. Һәм менә бу мөселман съездларын уздыру идеясе 17нче елда да кабатланган. Ягъни мондый тәҗрибә булган, бу тәҗрибә аркылы татарлар һәм Россия империясының мөселман халыклары оешып килгән. Һәм бу тәҗрибә шул ук революция узып китте, февраль революциясе узып китте. Николай II-не тәхеттән бәреп чыктылар. Хәзер ил башында вакытлы хакимият, временное правительство һәм советлар килеп басты. Бу инде 17нче елның мартында булган вакыйгалар. Һәм инде мөселман халыклары, татарлар иң беренче чиратта сәяси яктан ничек итеп оешырга дигән сорау үз алдында куйдылар һәм бу сорауга җавап булып мөселман съездларын уздыру. Бу җавап мөселман съездларын уздыру булды. Мөселман съездлары революцияның беренче көннәреннән бирле съездлар оеша башлый, кичкенә башта җыелышлар. Казанда февраль революция узып киткәч, хәбәр таралгач, Николай II-не тәхеттән бәреп ташладылар. Аннан соң, сез ИЗО музейын беләсезме? ИЗО музей Карл Маркс урамында. Анда безнең элек Сандецкий, генерал Сандецкий дигән кешенең утары булган. Генерал Сандецкий ул Казан хәрби округының башлыгы булган. Һәм менә анда аны кулга алганнар бу генералны. Һәм менә бу кулга алу көне, ул беренче ялгышмасам 17нче елның 1 марты булган. Бу Казандагы февраль революциясының вакыйгаларының башы булып тора. Башы һәм символы булып тора. Менә Сандецкий кулга алынгач, шул вакытта икенче көнгә Казандагы мөселманнар үз җыелышларын уздыралар. Һәм бу җыелыш исеменнән Петербургка, Госдума исеменә үз телеграммаларын, хатларын җибәрәләр. Да здравствует Великая Русская революция, Рус революциясе дип атаганнар. Февраль революциясе дип анарсын гына атай башлаганнар аны. Ягъни вакытлы хөкүмәтне һәм советлар оешуны хуплап,
телеграммаларны, хатларны җибәргәннәр. Һәм берничә көн эчендә мөселман исеменнән меңләп шундый телеграмма Петербургка киткән. Төрле кечкенә татарлар төрле яшәгән җирләрдә шундый җыелышлар узып телеграммалар җибәрделәр. Һәм инде мөселман съезды идеясе шул ук вакытта барлыкка килә. Апрель 17 ел бер айдан соң Казан губернасында һәм Уфа губернасында татарлар һәм мөселманнар күпләп яшәгән җирлектә беренче мөселман съездлары уза. Уфа губернасының мөселман съезды һәм Казан губернасының мөселман съезды узып китә. Шул ук вакытта татарлар күпләп итеп армиядә дә хезмәт иткән булганнар. Барлык Россиядә барлык яшәүче мөселман халыклары арасында иң күбе армиядә татарлар хезмәт иткән. Һәм инде гомум призыв буенча армияга мөселман халыклары арасында бары тик татарларны һәм башкортларны гына алганнар. Ну, бу нидер недоверие ничек ышанмау булган, ышаныч булмаган, аннарысын менә телне белмәү булган ул, аннарысын ничектер мәсәлән, чечен халкының үз дивизиясе булган, дикле дивизия дигән нәрсә булган. Анда үз ихтыяры белән кешеләр бу дивизияга хезмәткә кергәннәр. Ә бездә тулысы белән менә барлык 21 яшьтән булган яшь кешеләре, әгәр сәламәтлеге туры килсә, аны армияга алганнар. Патша тарафыннан, патша хөкүмәте тарафыннан. Инде мәсәлән, казахларга килсәк, анда бүгенге үзбәк халкына килсәк, ул вакытта үзбәк халкы милләте булмаган. Бу җирләр әле Россия составына 19 гасырдан керә башлый. Казакстан даллары әзрәк иртәрәк, әмма инде күп белеше бары тик 19 гасырның икенче өлешендә генә кергән. Һәм әле бу интеграция процесслары ахырга кадәр барып җитмәгән булган. Һәм мәсәлән 16 елда Казакстан далларында зур бер баш күтәрү булган. Казакларны һәм кыргызларны күпләп итеп шундый хезмәт мобилизациясе узган, ягъни тыл эшләренә аларны чакырганнар. Алар моңа каршы килеп, баш күтәргәннәр. Чөнки халык әзрәк аңламаган, кая аларны чакыралар, бәлки безне чукындыралар дигән хәбәрләр дә таралган булган. Анда төрле хәбәрләр, слухи аларны әле бу аерым бер тема. Гафу итегез, безнең сорау бар. Мөселман халыклар арасында татарлар иң күп санлы милләт булмаганмы дип сорыйлар? Иң күп, әгәр дә теге бухараларны алсак, инде бухараларны алсак, татар халкы иң күбе булган дип әйтеп булмый. Һәм аннарсын бит бездә милләт буенча кеше санын алу булмаган, дин буенча гына. Һәм без төгәл итеп 17 елда мөселман халкының саннары нинди булган дип әйтә алмыйбыз. Татарлар иң беренче урыннарда булган саны буенча, иң беренче урында була дип әйтеп булмый. Әлбәттә, казаклардан без күбрәк булганбыз, башкортлардан без күбрәк булганбыз, Кавказда яшәүче, Төньяк Кавказда яшәүче мөселман халыкларынан күбрәк булганбыз. Азербайҗан халкы белән бары тик чагыштырсак кына без калышып барганбыз. Һәм әгәр дә Бухара һәм Самарканд шәһәрләрен, Бухара ханлыгын алсак, ул Россия составына да кергән, андагы халыкны санасак инде, әлбәттә татарлар саны әзрәк кимрәк булды. Менә 17 ел башы, 17 елгы февраль революциясе,
татарларның менә шундай актив катнашып китү белән башлана. Һәм инде апрельдә аларның беренче съездлары уза, Казанда, Уфа губернасында. Һәм инде ул төп шундый вакыйга 17 елның майында, 1 майыннан 11 майга кадәр Мәскәү шәһәрендә татарлар бөтен Россия мөселман съездын оештыралар. Һәм төп оештыручылары була, төп әйдәп баручылары була бу съездда. Бик актив, әлбәттә, бу съездда Азербайҗан халкы вәкилләре булалар, Казак халкы вәкилләре булалар, башкортлар бик актив булалар. Әмма теге оештыру ягыннан, әйдәп бару ягыннан күбрәк татарлар үз активларын күрсәтәләр. Чөнки аныңча хәтле әйтеп куйганча инде мөселман фракциясе була һәм бу мөселман фракциясендә татарлар лидер ролен уйнаганнар. Һәм мөселман фракциясе да инде теге оештыру ядрәсе булган вакытта. 17 ел майында узган мөселман съездының фотосын күрсәтәм. Бу монда ялгышмасам 1000-гә якын делегат. Бу делегат һәм кунаклар бу съездда катнаша, төрле халыкларның вәкилләре съездда катнаша. Әмма съездның повесткасын, төп моментларын мөселман фракциясеннән булган вәкилләр һәм мөселман фракциясендә эшләгән мөселман халыклары вәкилләре төп повестканы барлыйлар. Һәм иң беренче чиратта булып төп сорау бу съездда була безнең мөселман халыклары нинди дәрәҗәдә оешырга тиеш. Безгә бары тик милли мәдәни мөхтәрият җитәме, әллә безгә теге җирле автономиялар, республикалар кирәк. Һәм бу инде бик зур бәхәс тудыра. Татарлар бу съездда милли мәдәни мөхтәрият, милли мәдәни мөхтәрият яклы булалар. Чөнки аларның фикере буенча мөселман халыклары әле сәяси яктан җитешеп бетмәгәннәр беренче чиратта, икенче чиратта мөселман халыкларына бердәм һәм бергә булырга кирәк. Һәм аның бер механизмы булып бары тик милли мәдәни автономия тора. Бу Исмагил бей Гаспринский тарафыннан әйтелгән идеялар, аннарсын 1995-7 елларда, 8-12 елларда узган мөселман съездларының идеясы була бу. Һәм бу аның дәвамы булып тора. Һәм милли мәдәни автономия дигәндә нәрсә сез нинди әйбер күз алдында тотасыз? Милли мәдәни автономия, милли мәдәни мөхтәрият. Бәлки үзенең судебный системасы, үз башкарма. Аны икенче төрле үз законнары буенча яшәү, ягъни шәригать кануннары буенча яшәү, үз законнар, үз суд булуы мөмкин. Шулай үзенең теге мәгариф системасы булырга тиеш дигән нәрсә. Әмма бу автономия экстерриториаль, ягъни ул үз иченә нидер җирлекне керми, ул бөтен җирдә оешкан була. Кайда мөселман күпләп яши, ул менә беренче рәвештә үз кануннарына, үз судына, үз суды белән яши. Ягъни бу территориясы булмаган автономия. Территориясы булмаган автономия. Хәзер дә безгә бу националь культурный автономия дигән нәрсә кайвакыт әйтәләр. Бәлки сез үзегезнең милли хукукларыгызны бары тик милли мәдәни автономия аркылы гына тормышка ашырасыз. Әмма әлбәттә без бары тик нидер җирле автономия
кысаларында гына яшәсәк, үз хокукларыбызны тормышка ашыра алабыздыр. 17 елда да шундый бәхәсләр булды, үз хокукларына нинди автономия аркылы тормышка ашырып булды. Һәм менә бу съезд кысаларында татарларның идеясе менә зур шундый экстерриториаль милли мәдәни автономия булдыру, ул идея җиңелә. Күпчелек делегатларның күпчелеге җирле автономия өчен тавыш бирәләр һәм һәрбер мөселман халкы үз җирле автономия булдырырга хукуклы дигән резолюция чыгарыла. Аннан шул мөселман съездында җир сораулары, аннан мәгариф сораулары, финанс сораулары, мөфтият оешу, мөфтине сайлау сораулары карала. Резолюцияны карасак, анда уннан артык төрле сорау, һәм аның буенча, һәм бу сораулар буенча аерым резолюциялар кабул ителә. Һәм шул ук вакытта Милли шура дигән оешма барлыкка килә. Бүген дә инде 100 ел элек, 100 елдан соң Милли шура дигән оешманы булдырганнар, әмма аның асыллары ике төрле. 1997 елда туган Милли шура үз-үзен иң башта сәяси орган итеп санаган. Һәм Милли шура үз автоном шундый үз идарә системасын булдырган. Бу үз идарә системасына Петербургтан булган түрәләр ничектер басым ясап, басым ясый алмаганнар, тәэсир итә алмаганнар. Мөселман халыклары үз ихтыяры белән үз сорауларын чишәргә тырышканнар. Ягъни бу демократик орган булган. Аннан инде шуннан соң бу мөселман съездыннан соң күп кенә башка мөселман халыклары яшәгән җирләрдә шундый милли съездлар узды. Мөселман халыклары гына түгел, мин шуны ассызыклап китәсем килә. Россиядә булган барлык халыклар үз милли съездларын уздыралар. Мәсәлән, Украин халкы, Белорус халкы, Литва, Латвия халкы, алар барысы да үз милли съездларын чакыралар. Һәм бу милли съездлар үз автономияны булдырырга дигән карар кабул итәләр. Һәм барлык съездлар да Россия федератив демократик дәүләт булырга тиеш дигән карар кабул итәләр. Ягъни менә хәзерге вакытта бик еш әйтәләр, теге Ленин һәм большевиклар халыкларга ирекне бирде, халыкларга үз автономияны булдырырга мөмкинлек бирде. Һәм инде Ленин бик каты хаталанган дигән фикер яңгырый. Әгәр дә инде Ленин теге декрет язып халыкларга ирек бирмәсә, Россия һәр вакыт теге зур чикләрдә яшәп килер иде. Һәм теге Советлар Союзы таркалмас иде дигән фикер еш яңгырый хәзер телевизордан. Һәм менә без күрәбез, 7 елда Октябрь революциясына хәтле большевиклар властька килгәнче үк халыклар үз фикерен ныклап белдергәннәр. Россия федератив дәүләт булырга тиеш һәм һәрбер халык үз автономиясын булдыра. Һәм большевиклар властька килгәнче күп кенә халыклар инде үз автономияларын булдырганнар. Мәсәлән, Украин халкы үзенең автономиясын булдырганнар. Мәсәлән, татарлар 1722 елда милли мәдәни автономия булдырганнар. Һәм башкалар Финляндия, финлар үзләренең семинарын чакырып, парламентларын чакырып, үзенең бәйсезлеген игълан иткәннәр. Ягъни Ленин һәм большевиклар бары тик постфактум гына декрет язып, милләтләргә ирек биргәннәр. Алар моны хуклаганнар гына, алар моны белән ризалашканнар гына. Процесс инде 17 елның башыннан киткән. Инде алдагы вакыйгалар турында сүз алып барганда, мөселманнар әйткәнчә күпләп итеп армиядә хезмәт иткәннәр һәм
мөселманнар, татарлар, һәм алар үзләренең милли хәрби частьларын оештырырга карар кабул итәләр. Үзләренең съездларын җыялар. Бу хәрәкәт башында Ильяс Алкин дигән кеше торган. Күбегез бу исемне ишеткәндер. Һәм инде аларда үзләренең теге округларында, фронтларда булган частьларда, хәрби частьларда хезмәт иткән мөселманнарны җыеп, үз съездларын оештырганнар. Бу да съездлар инде Мәскәүдә узган съездга охшаган карарлар кабул итәләр, автономия, үз мөселман армиясе Мәскәүдә дә бу карар кабул ителә, мөселман халкы үз хәрби частьларын булдырырга лаеклы дигән карар кабул итәләр. Инде бу съезд узгач милли шура, хәрби шура дигән оешмалар барлыкка килә. Алар даими рәвештә үз утырышларын уздыралар, һәм инде июльдә, 20 июльдә Казанда 2-нче бөтен Россия съезды уза. Кайсы бер тарихчылар әйтәләр, бу теге Тинчурин театры урынында узган, кайсы бер тарихчылар әйтәләр, бу дворянское собрание, бу хәзерге Ирк мәйданы булган җирлектә, ратуш янындагы булган Дворянское собрание, ратуша бар. Хәзер күрсәтәм. Менә бу дворянское собрание нәрсә? Менә бу монда КАИ, менә бу конгресс, менә монда Ирк мәйданы. Инде бу ратушадан төшерелгән фоторәсем. Консерватория var. Консерватория нашла. Юк, ратушадан төшерелгән рәсем, фоторәсем, теге секряж булып инде аскарак. Demek bu Karl Marx var. Бу Карл Маркс менә бу урам. Театральный урамна ел вакытта булган театральный. Карл Маркс урамының исемен Грузинская. Ну, менә шунда Казанда иш съезд узарга тиеш иде. Мөселман съезды уза. Берсе ул беренче хәрби мөселман съезды уза. Бөтен Россия хәрби мөселман съезды уза. Икенче ул гөләмәләр шурасының съезды уза. Ягъни бу мөселман имамнарының, бөтен Россия мөселман имамнарының бер съезды уза. Һәм өченче съезд инде ул икенче бөтен Россия мөселман съезды. Һәм алар бергәләп бер утырыш уздыралар. Бу 17-22 июньдә бу җыелыш була. Һәм инде бу җыелышта алар бөтен Россия төрки мөселман халыкларының бөтен Россия, ички Россия һәм Сибир мөселман халыкларының милли мәдәни мөхтәриятын игълан итәләр. Национально-культурная автономия тюрко-татар, внутренняя Россия и Сибирь. Бу 22 июньдә була, һәм инде бу безнең дәүләтчелегебезнең бер шишмә башы дип тә әйтеп була. Татарстан дәүләтенең шишмә башы дип әйтеп була. Инде Казанда булган вакыйгаларга килгәндә инде, мин фотолар күрсәтә башладым. Бу безнең Барудия өлкәсендә, Пороховая өлкәсендә, Пороховой завод җирлегендә булган зур янгын. Бу безнең 17 августында була һәм бу вакыйга бөтен Россияга яңгырый. Завод
заводта зур янынан чыгып, снарядлар бүтін шәһәр буйлап ұшып кеткен. Бүтін тәрәзәләр ватылган инде. Берничә көн дәвамында шундый зур янгын булган. Бу Казандагы булган вакыйгаларга шулай шундый зур тәэсир калдырып калган. Бардия бистәсе янында, Бардия бистәсендә шулай мөселман халкы күп яшәгән. Ничек бу 14 августта янгын чыккан. Бардия бистәсе, Җиләкле бистәсе, шул якларда татарлар бик күп яшәгәннәр һәм заводларда эшләгәннәр. Анда Алафузов заводы дигән җирлек бар, хәзердә ул җирлекне ишеткәнсездер. Алафузов заводларында кайсы бер тарихчылар саны буенча 3000-гә якын татар эшләгән. Яшәгән эшчеләр һәм гаиләләр Алафузов заводлары янында. Һәм алар шулай ук эшче хәрәкәтендә бик актив катнашканнар. Әле беләсездер, революция ул берничә төп сорау. Берсе ул җир өчен көрәш, ягъни крестьяннарга җирне ирекле рәвештә биреп калдыру. Икенче сорау ул эшче сораулары, ягъни эшчеләргә 8 сәгатьлек эш көне бирү һәм заводларның эшчәнлеген аларның контроль астына бирү. Ягъни айрым бер крестьяннар хәрәкәте зур булган, айрым бер эшчеләр хәрәкәте зур булган, айрым бер хәрәкәт ул әлбәттә безнең күп миллионланган армия булган һәм ул вакытта беренче бөтен дөнья сугышы барган һәм әлбәттә инде иң беренче сораулардан берсе ул сугышны туктатып, кан коюны туктатып, солдатларны илгә кайтару булган. Һәм һәрбер менә бу юнәлештә бу активлыкта татарлар катнашканнар. Хәрби хәрәкәттә әйткәндә инде мөселман частьлары барлыкка килә. Инде крестьяннарга җир бирү дигәндә шулай гына безнең Казан губернасында, Уфа губернасында татарлар күпләп яшәгән җирлектә крестьяннар үзләре үз ихтыяры белән җирне помещиклардан тартып алганнар һәм анда орлык чәчеп бу безнең җир дип әйткәннәр. Ул вакытта менә хәзер бар теге зур агрохолдинглар беләсезләр. Һәм җир аларның кулларында. Элек шулай ук җирләр күпчелек өлеше ул шәхси кулларда булган, крестьяннарның кулларында булган. Һәм инде черный передел дигән сүз төшенчә бар. Татар теленә тәрҗемә итә алмыйм. Черный передел, ягъни ул булган шәхси җирләрне крестьяннар үз кулларына алганнар. Крестьяннар ул вакытта мәхәллә булып яшәгәннәр. Һәрбер крестьян гаиләсе мәхәллә эчендә яшәгәннәр. Общинада яшәгән һәм җир башта община кулына, мәхәллә кулына эләккән. Аннан соң һәрбер крестьян гаиләсе буенча мәхәллә бу җирләрне өләшкән. Һәм инде өченче ул эшче хәрәкәтендә инде шулай татарлар бик актив булганнар. Алафузов фабрикалары, бүгенге Гладилов урамы тирәләре. Һәм менә монда Крестовников фабрикалары булган. Крестовник фабрикалары бу инде бүгенге Нәфис заводлары. Шунда да татарлар бик күпләп эшләгәннәр. Һәм анда инде заводларда Кызыл гвардия дигән
оешма барлыкка килә башлый. Ул бөтен җирдә дә булган Россия җирлегендә. Ягъни эшчеләр үз кулларына коралларны алып, теге милиция функцияларын башкарганнар. Кызыл гвардия дигән нәрсә ул август 17 елның августында һәм сентябрендә оеша башлый. Һәм менә Кызыл гвардияның составын карасак, анда татарлар, менә монда Казан буенча карасак, татарлар 30%-ка якын бу состав Кызыл гвардия составын тәшкил иткәннәр. Ягъни эшче ягыннан санын карасак, шулай 25-30% эшче саны, Казандагы эшче халкының саны ул татарлар булган. Ягъни пропорция сакланып калган. Татарлар менә шулай бу эшче хәрәкәтендә актив катнашканнар. Ну, инде Октябрь революциясе вакыйгаларына килгәндә, безнең менә бу үзидарә орган оешкан үзидарә органнары, мөселман үзидарә органнары, хәрби шура, милли шура Октябрь вакыйгаларында актив катнашканнар. Алар ул вакытта инде безнең Октябрь революциясе 25 октябрьдә булган. Әмма 25 октябрьгә хәтле бөтен ил буйлап инде белгәннәр, советлар баш күтәрәләр, тиздән баш күтәрәләр һәм властьны үз кулларына алырга ниятлиләр дигән хәбәр инде күптәннән бирле беленгән булган. Һәм инде мөселман үзидарә органнары бу вакыйгаларга катнашмаска дигән карар кабул итәләр. Инде Казанда бик шундый кызыклы вакыйгалар булган чакта мөселман хәрби частьләре, милли шура, алар бу вакыйгаларга катнашканнар. Әмма гади халык, эшчеләр, шул Кызыл гвардияга кергән татар эшчеләре, анарсын частьларда булган кайсы бер татар солдатлары бу вакыйгаларда катнашканнар. Сез менә Ершов урамын беләсездер? Һәйкәлне беләсезме? Күргәнсездер Ершовка һәйкәлне. Бу инде безнең Октябрь революциясенең бер Казандагы булган бер җитәкчесе. Ул теге офицерның иң түбән званиесен булган прапорщик. Ул фирка буенча эсер булган, социаль революционер булган һәм менә инде ул берничә теге актив солдатлар, офицерлар белән хәрби революцион комитет төзиләр. Һәм бу хәрби революцион комитет октябрь 24-25 октябрь вакыйгаларында актив катнашып, властьны үз кулына алалар. Менә Петербургта, Петроградта Октябрь революциясе, теге Аврораны беләсезме? Атканда инде теге Зимний дворецка һәм шулай Октябрь революциясе башланып киткән дигән миф бар безнең. Әлбәттә, иң зур вакыйгалар Петроградта 25 октябрьдә була, менә Казанда иртәрәк тә башлана, 24 октябрьдә башлана. Инде менә бу бөтен Казан буйлап берничә хәрби часть булган. Алар төрле җирләрдә урнашкан булган. Алар инде баш күтәреп, 2 көн эчендә бөтен Казан буйлап властьны үз кулына алалар. Менә җиләкле бистәсе Бардия һәм җиләкле бистә безнең бу якларда, җиләкле бистә ягында һәм Бишбалта безнең Адмиралтейство якларында. Менә монда Чанышев дигән кеше татар булган. Ул бу хәрби частьлар белән идарә итеп, инде Октябрь революциясендә актив катнаша һәм Казанда советларның властьны үз кулына алуда бик зур роль уйный. Чанышевны ишеткәнегез бармы? Марат Чанышев дигән безнең җырчы бар.
Бар ма? Бүгін премьер-министрдің кім бар дәлік? Сіз білмейсіздер. Мынау Марат Чанышев, Марат Чанышев түгіл, Якуб Чанышев. Бүгінгі оның babasının babasının etkisiyle yardım varsa ne bugün 20. yılda olan fotosu o nesilde bulan bu bir anın biyografisi kızı bu 87. Yanlışmasa 87. yılda gitti. Bu 7. yılda bir aktif katlaşal bu vakıyalarda ama o vakitte yanlışmasa 25 yaş bulan тұрмышына бұл 87 жылда бұл қалай була Елінде ауылда қалай мына бүгінде анасы екі ватан соғысынан болған фотосы. Енді мұсылман ұйышмалары, татар халқы нешіктір октябрь революциясында актив қатнашмаған дегенде мен бұл пікір білен келісіп жүрмін. Әлгі совет заманында татарлар октябрь революциясында актив қатнашқандар деп екені 90-шы жылдарда екінші бір түрлі пікір барлыққа келген татарлардың интервентет алғандар. Әмма енді мына 24-23 октябрьдағы уақиғаларға көп болсақ енді Чанышевтан да башқа Камил Якупов деген кіші башқалар бұл уақиғаларда актив қатнашады. Мына бұл біздің Спас манарасы үстінен түсірілген фотография. Бұл 25 октябрьнің ертесі. Мұнда қызыл частьлер жиылған. YouTube көпір түгіл, бұл қазіргі мэрия болды. Бұл майданчық қойым. Мұнда ма? Бұл телеграф бағаналары. Бұл жерлік. Мұнда оборона тұтқан юнкерлардың мақлары тұра. Қазан кермені ішінде қызыл частьларға, қызыл гвардияға баш көтерген солдатларға қарсы юнкерлар тұрған. Бұл юнкерлар бүгінгі харби курсантлар шекілі болғанlar енді. Амалар енді 24 октябрь дәуірінде 24 октябрь күніне бүтін Қазан бойлап алар қолға алына һәм қалған бір өліші мына кермәнді генә ябылып қарсы тұралар. Һәм 25 октябрь дәуірінде шундай әзірәк алар құрал қолданып соғышлар да болып кетті. Енді мына бұл бірнеше күннен соң советлар өз қолдарына властьны алып, енді мына зор бір жиылыш ұйымдастыралар. Бұл 2000 жылдың 4 ноябрында була. Анда 2000 жылдың 4 ноябрында узган жиылышта мұсылман ұйышмаларының вәкилләре дә катнаша. Ягъни мұсылман ұйышмаларын яңа хакимият, совет власти алар мұсылман ұйышмаларын кабул итә. Рәсми ұйышма буларак кабул итә. Бұл енді қызықлы бір фотография, Сембике мұнарасы. Хамамның үстінде түзіліш құрылмалар. Ілік Сембике мұнарасы үстінде екі башлы құш. Екі башлы бүркіт болған енді. Россия империясының гербі болған. Міне октябрь революциясы узгач большевиклар бірнеше декрет шығаралар. Бір декретлардың бірісі ол халықларға өз белгілерін құқық беруі. Өз
халыкларга үз билгеләнә хукукы бирү турындагы декрет һәм аның буенча инде һәрбер халык үз мөхтәриятын булдырырга, үзенчә яшәргә хукуклы дигән язма була. Һәм инде бер символы буларак мөселман халык, татар халкына Казанда Сөембикә манарасына ай куярга рөхсәт бирәләр. Һәм бу 17 елның инде ноябрендә булган вакыйгалар, ягъни большевиклар бу ил белән иярә башлагач, алар мөселман халыклары белән, мөселман оешмалары белән шундый матур мөгамәлә урнаштырырга ниятлиләр. Һәм менә инде мөселман оешмаларының, мөселман лидерларының берсе, ул милләте буенча осетин була, Цаликов дигән кеше, ул аның белән большевиклар элемтәгә кереп, бер ай дәвамында, 17 ноябрендә ул Милли шураның вәкиле була, 17 ноябрендә, декабрендә переговорлар уздыралар. Әмма ничектер мөселман оешмаларының вәкилләре большевиклар белән тыгыз элемтәдә булырга кирәк дигән, тыгыз элемтә урнаштырырга кирәк түгел дигән фикергә киләләр. Бу инде шулай Казандагы Октябрь революциясенең вакыйгаларына карата булган фотография. Бу инде бер картина, Аллахузы фабрикалары янында, бу Галимҗан Нуретдин безнең. Менә миңа әйтеп китмәгән безнең милли лидерларның берсе, аңа күптән түгел Истанбул паркында, Казанда урнашкан Истанбул паркында һәйкәл куйганнар. Садри Максуди, бу безнең милли мәдәни мөхтәриятның башлыгы да дип әйтеп була, милли мәҗлеснең рәисе итеп сайлана. Менә әйтеп бу Ясалкин, бу Галимҗан Шарап, мин алар турында хәзер әйтеп китәм. Садри Максуди дигәндә, һәм милли мәҗлес дигәндә, икенче мөселман съезды карары буенча, 17 июньдә узган икенче мөселман съезды карары буенча, мөселман халкы татарлар үз милли мәҗлесләрен җыярга тиеш булганнар. Һәм бу милли мәҗлес Казанда түгел, Уфада оештырыла. Милли мәҗлес ул безнең милли парламентыбыз шикелле бер оешма булган. Ул 17 елның ноябрендә чакырыла һәм аның рәисе итеп Садри Максуди сайлана. Шул милли мәҗлес кысаларында инде җирле автономия булдыру турында карар кабул ителә. Бу җирле автономиянең исеме Идел-Урал штаты булып китәргә тиеш иде. Аны тормышка ашыруда бик актив итеп татар яшьләре катнашалар. Яшьләр дигәндә бу мин әйтеп үткән Ясалкин, ул хәрби шураның җитәкчесе булган. Галимҗан Шарафны әйткән, Галимҗан Шараф Галимҗан Шараф, ул Идел-Урал штатының билгеләүче шәхес. Фәнни яктан Идел-Урал штаты менә шундый булырга тиеш, аның чикләре шундый булырга тиеш дип избатлаган шәхес. Ильяс Алкин белән Петроградта бергә укыган кеше, география фәнен бик яхшы белгән, филология буенча белгеч 20-30 елларда белгеч дип саналган. Менә инде 17 елның ахырында милли мәҗлес кысаларында ул
Идел Урал штатының чикләре шундый булырга тиеш дип үз проекты белән чыга. Һәм ниһаять бу анда ул проектта берничә вариант була. Ниһаять инде Галимҗан Шарап тарафыннан күрсәтелгән чикләр белән Милли Мәҗлес риза була һәм аның проекты нигезендә Идел Урал штаты формалашырга тиеш булган. Әмма кызганыч, бу инде 18нче ел вакыйгалары, әмма кызганыч Идел Урал штатын бер көн алдан 18нче елның 1 мартында игълан ителергә тиешле. Бер көн алдан Ильяс Алкинны һәм башка Идел Урал штатының җитәкчеләрен кулга алалар һәм бу республиканы игълан итәргә бирмиләр. Шуның белән татар инкыйлабының сымыр бите ябыла дип әйтеп була. Татар инкыйлабы дигәндә шундый төшенчәне дә кулланып була. Чөнки менә хәзерге вакытта кайсы бер тарихчыларның шундый фикере бар аерым булган рус инкыйлабы, аерым булган украиннарның үз инкыйлабы, милли инкыйлабы. Нигә соң безгә теге татар инкыйлабы турында да сүз алып бармаска икән? Чөнки хәзер инде әгәр дә башка бәйсез республикаларның уку әсбапларына карасак, алар һәрберсе үзенең 17нче елда үзенең милли инкыйлабыбыз булган дип әйтәләр. Инде татарлар бу вакыйгаларда актив катнашкач һәм мөселман халыклары арасында әйдәп баручы халык булгач инде безгә инде чиракта үзебезнең милли инкыйлабыбыз турында да алып барырга мөмкин. Мин бетергәнчә хәтле берничә әйбер әйтеп китәсем килә. Менә монда презентация кысаларында бәлки аны әйтеп китмәгәнмендер. Съездлар турында әйттем, оешмаларыбыз турында әйткәндә безнең әйттем хәрби шура, милли шура булган. Менә беренче слайдны кем истәтә, кемнең һәйкәле булган? Мулланур Вахитов. Мулланур Вахитов турында да әйтеп китәргә кирәк. Ул мөселман социалистик комитетын оештырган кеше була. Ул большевикларга һәм сул эсерларга якын булган, сәяси яктан большевикларга һәм сул эсерларга якын булган шәхес. Ул бу мөселман социалистик комитетын булдырганда, ул теге хәрби шурага һәм милли шурага нидер шундый оппозиция буларак оешкан оешма. Инде 17нче ел ахырында, 18нче ел башында алар үз аудиториясын киңәйтәләр, үзенең популярлыгын күбәйтәләр. Инде Идел Урал штаты белән бәйле вакыйгалар булганда, мөселман социалистик комитетының вәкилләре, аның вәкилләре Ильяс Алкинны кулга алалар һәм Идел Урал штатын тормышка ашырырга бирмиләр. Әмма Идел Урал штаты урынына алар Татар-Башкорт Республикасы проектын тәкъдим итәләр. Һәм 18нче елның апрелендә инде Идел Урал штаты вакыйгалардан соң бер ай узгач, алар Мәскәүдә торган большевиклар хөкүмәте белән килешү төзиләр. Бу килешү нигезендә Татар-Башкорт Республикасы булырга тиеш дигән карар кабул ителә һәм ул Идел Урал штатының чикләренә охшаган бер республика булырга тиеш иде. Монда сорау яңгыраган иде аның турында, нигә теге кимеп барган инде. Чөнки тарихчылар фикеренчә инде татарлар теге 17нче елда милли мәдәни автономия булдырганда ничектер хыялланганнар, бөтен мөселманнар бергә булырлар, үз автономияларын, бердән автономияларын булдырырлар. Безнең уртак бер төрки телебез булыр.
уртак бер төрки телендә тәрҗемән газетасы сез беләсез чыккан ул вакытта. Бу уртак төрки теленең бер нигезе булып Казан диалектын, татар теленең Казан диалекты булырга тиеш иде. Әмма бу хыяллар халыкларның тормышка ашмады, чөнки халыклар бик төрле булган. Аларның бергә ничек тә бердәм 17нче ел вакыйгалары эчендә бердәмлеккә чакырып булмый иде. Без бик төрле халыклар булганга күрәдер, милли мәдәни автономия идеясе бөтен мөселман халыклары өчен булган милли мәдәни мөхтәрият идеясе тормышка ашмады. Һәм инде шуннан соң гына татарлар ныклап җирле мөхтәрият идеясын алынганнар. Инде 17нче елның ноябрендә, декабрендә җирле автономия булдырырга кирәк дигән карар кабул иткәндә инде Россиядагы күп кенә халыклар инде үз автономияларын булдыра башлаганнар. Һәм инде башкортлар 17нче елның ноябрендә үз автономияларын инде булдырган булганнар инде. Һәм монда татарлар белән башкортлар арасында бер каршылык булган. Менә бу каршылык булу сәбәпле дә башкортлар тизрәк үз мөхтәриятен булдыру сәбәпле дә Идел Уралда Татар-Башкорт Республикасында тормышка ашырылмый калган. Ягъни монда башкортлар без үзебезнең дәүләтчелегебезне булдырабыз дип әйткәннәр. Инде компромисска анарсын барганнар инде башкортлар менә үзенең теге кече Башкортстан автономиясын булдырсын дип әйткәннәр. Калган башкортлар, Уфа якларында яшәүче башкортлар, ул аерым бер Идел Урал штатына 19нчы елның ахырында гражданнар сугышы инде 19нчы елның ахырында, 20нчы елның башында гражданнар сугышы биткән чакта инде бу 20нчы ел бу гражданнар сугышының шундый масштаблы вакыйгаларның соңгы елы булган. Ул вакытта инде большевиклар татарларны һәм башкортларны аерым бер автономияларга бүләргә кирәк дигән фикергә киләләр. Һәм инде Мәскәү большевиклар Татар-Башкорт Республикасын булдырырга мөмкинчелек бирмиләр. Инде 17нче ел белән 88-89нчы ел перестройка вакытлары белән чагыштырсаң инде мөселман халык, менә 17нче елда мөселман халыклары теге әйдәп баручы халыкларның берсе булганнар. Перестройка вакытында төп рольне милли хәрәкәттә халыкларның уянуда мөселман халыклары уйнамаган. Татарлар да инде Прибалтикада латышлар, литвалар, эстонлар үзләренең уже милли оешмаларын булдыргач, үзләренең республикаларына күбрәк хукуклар кирәк дигән фикерне алга сөргәч, украиннар үзләренең милли оешмаларын булдырганнар инде ул чакта 88нче елда. Шуннан соң гына татарлар үз оешмаларын булдыралар. Бу татар иҗтимагый үзәк 88нче елда булдыралар. 89нчы елда аның беренче зур съезды уза. Инде ул вакытта ничектер татарлар әйдәп баручы халыклар арасында булмаган. Хәзер ул шулай килеп чыкты. Без инде Татарстан, татар халкы ничектер калганбыз инде әйдәп баручылар рәтендә, чөнки инде башка халыклар, украиннар, литвалар, казаклар, алар инде бәйсезлекне алганнар. Безнең өчен, мәсәлән, минем фикерем буенча, безнең өчен Советлар Союзының таркалуы ул начар безнең тарихыбызда уйнаган, чөнки без хәзер теге Мәскәү белән һәм теге милләтчелек сәясәте белән
ялгыз булып калганбыз. Әгәр дә инде ил кысаларында теге көчле сәясәтле халыклар булса, безгә ул яктан күпкә җиңелрәк булыр иде. Әгәр дә уйлап карагыз, әгәр дә безнең хәзерге ил эчендә Украина булса, анда Азербайҗан халкы булса, Грузин халкы булса, Казахстан халкы булса, аларга шулай теге тел ягыннан басым ясый алмаслар иде. Аларга аларның милли мәктәпләренә, аларның телләренә шулай хыянәт итә алмаслар иде. Инде без ялгыз калгач инде һәм анда тагын инде бездән дә кечерәк булган халыклар калгач инде аларга ни кызганыч басым ясарга җиңел. Шуңа күрә менә 17 ел белән хәзерге 80 ел вакыйгалар белән чагыштырсак, 17 елда татарлар активрак булган дип уйлыйм. Һәм активрак булган дип тә әйтеп булмый. Теге алар гомум Россия масштабларында, гомум дөнья масштабларында уйлаганнар. 88-89 елда инде татарлар күбрәк үзенең республикасының статусын күтәрү турында гына сөйләшкәннәр. Все равно товарит вопрос купения регионов. Урал момент Татарстан нашло купение регионов было это. Я сказал Менә Идел Урал штаты дигәндә, анда мөселман халкы татарлар белән башкортлар саны 50%-тан артырга тиеш иде. Һәм ул инде теге инде хәзерге менә бу шикләрне карасак, анда Чувашстан алсак, Удмуртия республикаларын алсак, алар белән бергә кушсам, татарлар белән анда башкортлар белән бергә санасам, анда 38-40% кына була алар. Милли доминанты юк. Ул яктан Идел Урал штаты өчен бәлки теге шартлар яхшырак булгандыр. Менә шул так әйтеп китәргә теләгән әйберләр. Менә берничә сорау инде 17 ел турында сүз алып барганда, күп кенә сораулар туа. Мин бу сорауларга әле үзем дә җавап бирә алмадым, әмма мин бу сораулар турында сезгә бу сорауларны әйтеп китсәм мөмкиндер. Безнең вакытыбыз әле бардыр. 1 сәгать 10 минут безнең узды. Менә күп очракта сорыйлар, нигә татарлар белән татарлар турында сүз алып барганда, 17 елдагы татарлар турында сүз алып барганда, аларның оешмалары мөселман дип аталган. Мөселман съездлары, мөселман социалистик комитеты, Милли шура дигәндә бу шулар бер мөселман съездларын идарә итү органы булган. Нигә менә монда мөселман дип әйтәләр? Ул вакытта татар милли үзаңы булганмы, әллә юкмы дигән сорау туа. Әлбәттә, ул вакыттагы булган татарлар белән безне чагыштырсаң, бүгенге татар халкын чагыштырсаң, без инде айырмабыз әлбәттә бик күп. Ул вакытта дини үзан, милли үзаннан күпкә көчлерәк булган. Без сезгә күбесенә син кем дигән сорау бирсәм, кеше уйлый, мин профессиясын атый, мин студент, анарсын тансырысын син кем? Татар әйтә, анарсын гына инде dini uzan kile. Ул вакытта dini uzan, milli uzandan üstünрәк булган. Шуңа күрә гади кешегә син кем дигән сорау куйсаң, алар күбесенчә мин мөселман дип җавап бирерләр иде дигән гипотеза бар. Һәм инде ул вакытта татарлар бөтен татарлар да үз-үзен татар итеп атамаганнар. Ул вакытта милли үзан барлыкка гына килә башлаган вакытлар. Бу татарлар өчен хас булган дип әйтеп булмый. Гомумән бөтен дөньяда милли үзан әле барлыкка килә башлаган чак кына.
Шуңа күрә һәрбер татар кешесе үз-үзен теле татар булса да, көн күреше дә татар булса да, татар халкы яшәгән, җирлектә яшәгән булса да, авылларда яшәгән булса да, ул үз-үзен бөтен чакта да татар итеп атамас иде. Һәм менә 17 елда милли узан нинди булган дигән сорауга тарихчыларга әле җавап бирергә генә. Анарсын 17 елда шундый сорауда 17 елда рус телендәге булган төшенчә белән инде татарлар арасында хөкүмәтне, хакимиятне, түрәләрне ничек итеп күргәннәр? Какой был образ верховной власти у татар? Вот хәзер генә бу сорауга җавап эзлиләр. Рус халкы арасында ничек итеп алар караганнар, мәсәлән, вакытлы хакимияткә? Ничек алай тиз элек монархия яклы, гади халык монархия яклы булган. Ничек алай тиз итеп монархиядан халык республика принципларына күчкән? Ничек итеп тиз генә монархиядан Николай II-дән Керенскийга, Керенскийдан Ленинга күчкән? Менә бу хөкүмәткә, түрәләргә караш 17 елда нинди булган дигән сорауга әле җавап бирергә кирәк. Совет власте, әгәр дә без гади халыкның төшенчәләрен, терминологиясын карасак, татарлар нәкъ шулай итеп атаганнар да күбрәк. Совет власте дип атаганнар. Бу рус телендән булган калька гына, тәрҗемә булмаган диярләр иде. Күбрәк шул төшенчәне кабул иткәннәр. Совет власте ул ничек итеп күз алганнар гади халыкның. Нәрсә ул совет власте гади халык өчен ул вакытта булган? Советлар нәрсә алар өчен? Нинди идеаль хөкүмәт булырга тиеш дигән сорауга ничек җавап биргәннәр кешеләр, менә аның турында да әле уйланырга кирәк. Һәм менә мондый күп кенә милли узан, милли караш, ул вакытта нинди көнкүреш булган дигән сорауларга әле тарихчыларга җавап бирәсе. Шуңа күрә 17 ел турындагы 17 ел буенча булган вакыйгалар, 17 ел белән бәйле тарихлар әле аларны тикшерәсе. Кайвакыт әйткәннәр, бөтен нәрсә тикшерелгән, милли съездлар булган, әмма менә гади халык ничек инкыйлабны кабул иткән, гади халык ничек менә бу автономияларны кабул иткән, ничек сәясәтчеләрне кабул иткән, әле бу сорауларга әле җавап бирәсе. Шуның белән тәмамлыйм үз лекцияне, сездән сораулар.